Кара үргәнешләренә түгел синең туган шәһәрең бөек бүләр бар. Суар, ашлы бар. Җигәтаулар, таш тирмәннәр бар. Безнең уртак йортыбыз изге Болгар бар. 60 елдан артык сәхнәдә геройлары Кулгали, Идегәй, Муса Җәлил кебек тарихи шәхесләр, сүнгән йолдызларда Надир, Бирнәсез кызда Карандышев ул. 100гә якын роль башкарылган. Аларның барысы да йөрәккә якын, күңелгә уелып калган ди Ринат Таҗетдинов. Көзгәче җилләрдә менә беренче ролем ул минем. Ишушы бик күп әбиләрнең вәкилләре дә ой, син хәнҗәр бит әле сине, йемәйтә. Диюҗелисезне хәтерегездә калган ди. Сиранда гармошка белән ди белән җырлап чыгадыр инде. Алар бит шул нәрсә кала инде күбрәк. Мин бик канәгатьмен бу юбилейгә килеп җитүемә. Әле уйнаштыргалыйм да, хәтта Тамашачының белән көлгән, елаган, борчылган, тискәре образларны башкарганда да аны яратып калалар. Пиге шәк инде бер больница тормышыннан бу гаҗәеп шәк кешене уйнадыр инде мин. Баш ярга калырга куркадыр ем. Мәйтәм миңа хәзер белән аталар инде хәзер моны. Ну, шуннан шәмбер бар чыгып барам, кыз бала көтеп торалар мине. Абый дип әйтеп, бик шәк кешене уйнадың, ләкин әйбәт уйнадың, абый. Бик зуррак. Мин шатланып калдым әйтәм я. Сезгә рәхәт. Бик әйбәт. Театрыбызның рыцаре. Ул иң шәп партнер. Чөнки ул кеше буларак та бик саф, бик шундый кешелекле. Инде килде шундый бер көн. Бүтән явызлык кылынмас. Мин 3нче курста, 4нче курста укып йөргән вакытта Марсель Хакимов Сәлимҗанов Идегәйне куйды. Достан анда Ринат абый төп герой иде. Менә Ринат абыйың белән әйдә уйнап күрсәт әле халыкка диде. Чынлап та без Ринат абый белән шунда сәхнәдә очрашканнан соң, аның Идегәй бит инде ул герой, үзе шиңенә уйнап җирмәгәнен, әминә ул мин килеп чыккан теге сары тымшыклы балага ярдәм итәргә теләгәнен. Аның хәтта минем арттан сүзләрем, мин үземнең сүземне үзем сөйлим. Ул авызы белән минем әйтә торган сүзләрне үзе кабатлап торып шулай ярдәм иткәнлеген күреп шаккаттым. Аның белән эшләү ул үзеңне үстенрәк күрәсең, үзеңне матуррак күрәсең, чөнки ул сине шулай үз-үзеңә күрсәтә белә. Ул аны тырышып эшләми, белеп эшләмидер дә, хәтта мин уйлыйм, ул аның анасы белән кергән әйбер. Хөрмәт итеп, үзенең һәр вакыт киңәшен, игътибарын юнәлтеп эшлибез, яшибез. Һәм ул өлкән бу артистларына Ринат абыйдан гына түгел, бөтенсенә дә без яшьләр бик рәхмәтлебез. Аның белән шаршын җирдә Аяз абый Гыйләчевнең әйберендә уйнадык. Островскийның Бирнәсез кыз, Йөрәк маемда Туфан абыйның бик күп әйбердә уйнарга туры килде. Мин шуңа күрә ул минем туганнарым кебек. Барыбыздан да аерылып торды, чөнки аңа иң яхшы, иң положительный рольләрне, нинди яхшы кеше бар, шуны бирделәр. Шуңа күрә тамашачы аны күз алдына китерә алмыйдыр. Ул шундый әшәке кешене уйларга мөмкин, явыз кешене или фаҗигале кешене. Шуңа күрә тамашачы аны шул хәтле чын күңелдән якын итеп, үз итеп кабул итте һәм шулай халыкның күңеленә кереп калды. Кара күзлек алып кидем. Сезнең нурыгыздан су краймас өчен. Мен шәһәре бәйтәләр бу театрда бу театральный ирең инде бу синең Ринат дип. Бик көчле артист, бик көчле партнер, аны белән сәхнәдә уйнау. Шундый рәхәт. Җырлары, сүзләре, тавышы, уйнавы, характеры, актерлык сәләте белән тамашачы күңеленә тирән үтеп кергән театрның асыл артисты ул. 85 яшендә зал тулы, озаклап алкышлый. Халыкның күңелен күрү, аны яшәргә омтылдыру, халыкка дөресен әйткәндә хезмәт итү. Бу минем эшем. Аның улуг хезмәтен республика җитәкчелеге югары бәяләде. Татарстан Республикасы рәисе указы белән театр сәнгатен үстерүдәге мөһим казанышлары һәм күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Таҗетдинов Ринат Арифҗан улын Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медале белән бүләкләргә. Күп хезмәт итте. 100гә якын роль уйнаган бу җегет.
ничек кенә булмасын, аның тавышында инде менә шул чаклы өйләнелгән тавышында туйдырмады сине безне. Шуннан әйтәм, Ринат тавышы бу дип, каян ишетеп алабыз, күңелләр күтәрелеп китә. Менә шундый шәхеснең булуы үзе бер дөресен әйткәндә Ашаганда уйлыйсың, менә шушындый кешеләрдә яшибез, ышанып бетермәслек. Дөресен әйткәндә вакыйга. Рәхмәт. Мин бит театр кешесе инде. Театр минем ием җиртем шикелле. Театр минем тормышым ди Ринат Таҗетдинов. Ул бәхетле артист, күпсанлы дәүләт бүләкләре иясе ул һәм иң зур бәя тамашачы мәхәббәте. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Адымнар.